Кадерле дуслар, 20 июнь көндезге 11 сәгатьтә республикабызның барлык дәүләт театр артистлары һәм хезмәткәрләре мәртәбәле кунаклар катнашында Гүзәл Апас районы Сабантуй мәйданында зур бәйрәм булачак. Быелгы 13-нче театраль Сабантуй Татарстан Республикасы президенты ярдәме белән Татарстан Республикасының Мәдәният министрлыгы җитәкчелегендә Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры Апас муниципаль районы хакимияте тарафыннан үткәрелә. Дуслар, быел да театраль Сабантуй яраткан артистларыгыз катнашында бәйрәм концерты, бию марафоны, капчык киеп йөгерү, аркан тартышу, гер күтәрү, капчык сугышы, шүлмәк вату кебек күңелле халык уеннары белән үрелеп барачак. Әлбәттә, бәйрәм күрке милли көрәштә булачак. Барлык ярышта җиңүчеләребезне кыйммәтле бүләкләр, абсолют батырны исә иң зур бүләк тәкә көтә. Хөрмәтле дуслар, иҗади дуслыкны ныгыту, халкыбызның гореф-гадәтләрен саклау максатыннан уздырылучы әлеге театраль Сабантуй һәр вакыттагыча искиткеч булачак. Ял итү һәм яраткан артистларыгызга җан ату өчен республикабызның барлык театр сәнгате йолдызларын бер мәйданга җыйган күңелле бәйрәмгә рәхим итегез.